Бу минем Рамил улымның биреты. Ул ВДВда служить итте. Тәслимә Шабуровга улы Рамилдән калган кадерле истәлек бу. Ул кичкенәдән якыннарын кайгыртучан булу белән аерылып торган. Әнисен борчымас өчен махсус хәрби операциягә китәчәгендә әйтмәгән, командировкага барам дигән. Улының СВОда икәнен гомере батырларча эзләгәч кенә белгән әни кеше. Ростовка баргач та кире кайтып китүчеләр булган. Әйдә дигәннәр, юк, мин ярты юлдан уже борылмыйм, мин бер ниятләгәч, мин до конца барам дигән. Китсен инде менә үзе. Коркмыйчын, етмейче. Герой деймен мин аны, ничек герой булмасын. Рамил Шабуров хукук саклау юлын сайлаучыларның берсе, ЮХИДИ идарәсендә эшләгән. 2000 елларда Чечнядагы хәрби бәрелешләрдә катнаша. Милиция отличнигы, Кавказда туган илгә тугры хезмәте өчен күкрәк билгеләренә лаек булган. СВО башлангач та анда катнашырга карар кыла. Хәрби машина йөртә, һәрвакыт алгы сафта була. Ну, он для нас и в жизни был герой. Ул безнең өчен махсус хәрби операция башланган чук каһарман иде. Шуның кадәр кыю һәм үҗәт булган башка беркемне дә белмим. Кешеләргә ярдәм итәр өчен ул дөрләп торган йортка да керергә әзер иде. Телефоннан аралашканда да үзе турында сөйләп тормыйча, балалар турында сораша иде. Очень мужественный, очень волевой, очень решительный. Рамил Шабуров узган елның 7 июнендә батырларча һәлак булган. Бер торак пунктны азат иткәч, иптәшләр белән каршы якның артиллерия һөҗүменә эләгәләр. Рамилнең колоннаның башында барган машинасына снаряд кыйпылчык эләгә. Батыр якташыбыз гомерен куркыныч астына куеп булса да, автомобиль эчендә калган иптәшләрен коткара. Каты яралана һәм гомере өзелә. Аңа 47 яшь була. Он мне звонил и говорил: я иду первый в колонне. Мин колоннада гел беренче булып барам дип әйтә иде. Нигә алай эшлисең дип сорагач, шулай кирәк дип кенә җавап кайтарды. Без бүген биредә илебезне якламасак, иртәгә дошман безгә килеп җитәргә мөмкин дия иде. Его машину было видно, они стояли в лесу. Рамилне җирләгәннән соң ул яшәгән йорт янында гел лачын оча башлаган. Үзе кебек кыю кышның килүен гаиләсе бер символ дип саный. Храбрым, смелым, всегда любил всех. Он очень хороший герой, я его запомню навсегда. Хәзер Рамилнең якыннары аның батырлыгын киләсе буыннарга җиткерергә җыена. Балачагы үткән йорт диварына истәлек тактасы элгәннәр, егет хәрбиләр аллеясына җирләнгән. Монда дуслары да килеп йөри. Я его считаю героем. То, что он совершил подвиг. Ул яу кырында батырлык кылган, һөҗүм вакытында машинада калган иптәшләрен коткарырга тырыша. Ватан пәрвәрлеге сизелеп тора иде. Чын ирләрчә, гел дусларын кайгыртты. Алабугада махсус хәрби операциядә һәлак булган ир егетләрне хәтер аллеясында җирлиләр. Алар мөселман һәм православие зиратларында да бар. Алабуга районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.